Assalamu alaykum моң сандыгы сәхифәсенә тугры тамашачыларыбыз. Безнең сандыгыбызда музыка уен кораллары бихисап һәм бүген тагы берсе белән танышырбыз. Әлеге сәхифәләрдә без төрле гармуннар турында сөйләшкән идек. Хәтерләсәгез, без сөйләшкән идек 7 телле черепашка гармун турында. Ә бүген сөйләшүне дәвам иттербез. Черепашка гармуннар кадерле уен коралларының берсе ни өчен дигәндә, мондый уен кораллары заводта күпчелек очракта ясалмый. Аны осталар махсус үзләре ясыйлар, күпчелек үзләре уйныйлар. Һәм дә инде музыканың, гармунның тавышы бик нык нәзек, югары һәм ерактан ишетелеп тора, үзенә җәлеп итә. Аның тавышы ниндидер флейтага яки кошлар тавышына охшаган. Шуңа күрә ерактан ишетелеп үзенә тартып тора музыка уен коралы. Инде бу уен коралында Невский исемле музыкант, профессиональ музыкант, виртуоз иң беренчеләрдән булып уйнады. Һәм дә беренче әсбәп дидактик материал чыгарды. Кайбер музыкантлар әле бүгенге көндә дә шушы материалга таянып уйныйлар. Белсәгез, бу уен коралы циркта күпчелек очракта кулланылды һәм циркта нинди генә формасын уйлап чыгармадылар. Читек формасында булды уен кораллары, түбәтәй формасында да уйлап чыгардылар. Хәтта самовар формасын ала иде мондый уен коралы. Һәм музыкантлар шул хәтлек оста, сәхнәдә кулларын сузып, йөри уйныйлар иде. Кечкенә гармуннар әле гади кесәдән килеп чыга, әле куен кесәсеннән килеп чыга. Шуның белән бу гармуннар кызыклы да, төрле шоу, кызыклы номерлар ясарга була. Инде бүген 5 телле гармунның, черепашка гармунның тавышын ишетергә вакыттыр дип уйлыйм. Яңадан бездә кунакта музыкантлар Илнур Ганиев һәм Илнар Сафин. Егетләр, рәхмәт итегез. Рәхмәт Илнур, рәхмәт Илнар. Чыннан да гармунның тавышы бик кызыклы. Бүгенгә сәхифәбезне төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр